Qozan kibitlərində kəbistənin kilogramı türlü beyədən satıla, lakin 100 sumdan da arzanraqını tabam demə. 113, 119, 128 bu halini көріп xalq aptırашta қалған. Qələmət tartdı. Kəbistənin 120 sumға bir qaşanda көтерілгені жоқ еді. Бұл бит күз күні үлгірген әйбір, хәзірге түгел. Мен аңлайым, доллар білен ойнасақтан, не біле ойнасақтан, күз күні үлгірген әйбір, ол қай көтерілерге тиісті біле. 129 емі шында. Үлік мүшеден аладыр еғіз? 40-тан 50-ден. Пішек алайым, мен бәрәңгім бар, пішірем дашайым. Колхоз базарында сәүдә итүче Ләлә Закирова яшелчәләрне Арча районындагы бакчасында үстерә. Бәяне башка сатучылар арттырганлыктан без дә күтәрдек ди. Бүтін әйбір көтеріле бит. Бізге көтерге тиіш. Монысы Түбәнкама шәһәре базары кәбестә алырга килгән халык якын килергә куркып тора. Бәя күтәргәч бит инде ул акчаны сузарга кирәк. Пенсионерлар ничек яшәргә тиешти. Мен, конечно, эшлим әле. Эшләгәч әзрәк, җиңгелрәк. Күтәреләләр инде бәяләр, нишлисең инде? Бөтен бездә генә түгел бит инде ул. Шуның өчен алабыз, семьяларга бит ашарга кирәк. Аш утырып булмый, акчаны ашап булмый бит инде. Владимир Аппаков Түбәнкама районы Смыловка авылында 1991 елдан яшелчә үстерә. Бәянең артуын ул арадашчылардан күрә. Что бы ни продавалось где-нибудь на рынке или в магазине. Яшелчәләр кибеттә яки базарда сатыламы, аның бәясенең 50% фермер хакы, 30% эшкәртүче яки сатуга әзерләүченеке, 20% гына сатучыныкы булырга тиеш. Ләкин фермерларга аның 20-30% гына туры килә. Калган 400%-ын сатучылар арттыра, чөнки беркем дә шикләүләр куймый. Торговля до 400% доходит. Поэтому у нас такие цены, у нас никто не ограничивает. Монополиягә каршы көрәш федераль хезмәтенең Татарстандагы идарәсенә яшелчә бәясенә кагылышлы 152 мөрәҗәгать килгән инде. Аеруча суган белән кәбестә хакы артты дип зарланалар күпчелек кеше Казан, Яршаллы, Алабуга һәм Бөгелмәдән шалтырата. 128 сумда, 130 сумда. Ул спекулятивный хакка ничек безнең әйтик, илебезме, безнең республикама карарга тиеш. Давайте без включать без надзорные ниләрне и цепочканы составить ачыклыйбыз. Авыл хуҗалык ярминкәләрендә яшелчәләрне кулай бәядән алырга мөмкин. Алар президент кушуы буенча 23 апрельгә кадәр шимбә сайын уздырыла. Сказать, что есть дефицит этой продукции, мы не можем. Борч җыелмасына кытлык бар дип берничек тә әйтә алмыйм. Татарстанның сәнәгать министрлыгы һәм район башкарма комитетлары белән бу мәсьәләне анализлыйбыз. Ярминкәләрдә Нарманка хуҗалыгы үстергән кәбестәне килограммын 65 сумнан алырга була. Кибет базарларда бәя арты дигән мөрәҗәгатьләр күп. Аларның һәрберсен монополиягә каршы көрәш федераль хезмәте тикшерә. Яшелчәләр кулай бәядән сатылсын өчен үзебездә үстергәнне ел дәвамында сакларга махсус складлар кирәк. Фермерларның андый мөмкинлеге юк. Шуңа күрә алар көздән үстергәнне сатып бетерә һәм шул ук товар еш кына кыйммәтләнеп кибеткә чыга. Җитештерүчеләр үзләре әйтүенчә бәя 3-5 тапкырга арта. Әлеге мәсьәләне хәл итү өчен Татарстан президенты 20 000 тонна яшелчә саклау урыны төзергә кирәклеген белдергән иде. Быел аның проектын эшләргә җыйналар. Ул яшелчәләрне майга кадәр саклауны күз уңында тота. Руслан Судинов, Гөлнара Миннеханова, Игорь Романов, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.